Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Татар-информ матбугат үзәгендә бүген КФУда үткән күп милләтле дәүләт шартларында туган телләрне саклау һәм үстерүгә багышланган халыкара фәнни-гамәли форум эзеннән нәтиҗәләр һәм перспективалар дип аталган матбугат конференциясын уздырабыз. Бүген безнең спикерлар Җамалетдинов Рәдиф Рифкать улы, КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры, профессор Мирзахитов Рамил Хамид улы, КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директорының уку-укыту эшләре буенча урынбасары, доцент Юсупова Әлфия Шәүкәт кызы, Габдулла Тукай исемендәге татар филологиясе һәм мәдәнияте бүлеге мөдире, профессор Закирҗанов Әлфәт Мәхсүмҗан улы, татар әдәбияты кафедрасы мөдире, доцент, һәм Галиуллина Гөлшат Рәис кызы, татар теле кафедрасы мөдире, доцент. Шулай ук шушы институтның кафедра мөдирләре, безнең спикерлар, алар инде үз программалары турында сөйләгәндә монда килерләр. Безнең матбугат конференциясе онлайн режимда бара. Әгәр аны карарга теләсәгез, Татар-информ татар сайтыннан карагыз. Һәм инде сорауларыгыз булса, сорауларны шәрх рәвешендә шушы трансляция астында калдыра аласыз. Инде беренче сорау, менә шушы форум үтте. Күп милләтле дәүләт шартларында туган телләрне саклау һәм үстерүгә багышланган халыкара фәнни-гамәли форум. Һәм шул хакта сорыйсы килә, әлеге форумны оештыру ихтыяҗы нидән гыйбарәт иде? Аның максатлары нидә иде? Рәдиф әфәнде, сүз сезгә, рәхим итегез. Хәерле көн. Мин исегезгә төшереп үтәсем килә. Безнең әлеге форумыбыз, ягъни шушы проблематика буенча форум инде 5нче мәртәбә институтыбыз базасында үтә. Без бу проблематика белән инде күптәннән шөгыльләнәбез. 2006 елда без әлеге юнәлештә конференция уздырган идек һәм мәсьәләгә һәм бу проблемаларга кызыксынуны күреп, без ул конференцияны инде форум форматына күтәрдек. Быелгы форум кысаларында 6 конференция, олимпиада узды һәм миңа калса иң төп кызыксыну тудырган проблема ул туган телләрне һәм әдәбиятларны укыту проблемасы булды. Моның инде сәбәбе дә бар. Күптән түгел генә республикабызның мәгариф министрлыгы заказы буенча без Фәннәр академиясы белән бергәләп татар теле һәм әдәбиятын укытуның яңа концепциясын эшләдек. Әлегә ул проект хәлендә инде мәгариф министрлыгына тапшырылды һәм педагогик җәмәгатьчелек белән фикер алышырбыз дип көтәбез. Безнең ел сайын шушы форум кысаларында түгәрәк өстәл уздырыла иде. Инде әйтеп үтүемчә, быелгы түгәрәк өстәлнең төп проблемасы һәм иң кызыксыну тудырган мәсьәләсе ул шушы концепция булды. Мин инде форсаттан файдаланып, тагын берничә сүз әйтеп китәргә телим. Форум турында Әлфия Шәүкәтовна дәвам итер. Сез инде билгеләп үттегез. Безнең бүгенге сөйләшүгә Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең җитәкчеләре, кафедра мөдирләре килде. Исегезгә төшерәм, июнь айында университетыбызның гыйльми советы карары һәм ректорыбыз приказы нигезендә филология һәм мәдәният ара багланышлар институты кысаларында яңа бер структура барлыкка килде. Дөресрәге, без аның инде күпмелер күләмдә булган структураларны берләштереп һәм яңа юнәлешләр биреп оештырдык. Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе оештырылды. 1 сентябрьдән инде ул тулы кешене эшләп китте. Бүген көндә әлеге институт, әлеге югары мәктәптә 6 кафедра эшләп килә. Тулайым алганда институтта, мин исегезгә төшерәм шулай ук, бүген көндә 3 югары мәктәп. Берсе инде мин әйтеп үттем, татаристика һәм тюркология югары мәктәбе, икенчесе рус һәм чит тел филологиясе югары мәктәбе, өченче югары мәктәбебез рус теле һәм мәдәният ара багланышлар югары мәктәбе дип йөртелә. Бу өченче югары мәктәбебез безнең чит илдән килгән студентлар белән эшли. Бүген көндә институтыбызда 315 укытучы эшли.
шуларның 119-ы татаристика һәм тюркология югары мәктәбендә эшлиләр. Студентларга килгәндә, институтта бүгенге көндә 3387 студент, аларның 1675-е бюджет нигезендә һәм 1712-се бюджеттан тыш укый, ягъни контракт нигезендә укыйлар. Инде тагын бер генә мәгълүмат биреп китәсем килә. Быелгы кабул итүләр турында без инде күпмедер күләмдә сөйләшү алып барган идек. Тулайым алганда без аны бик уңышлы булды дип исәплибез. Институтыбызга 650-дән артык бала кабул ителде беренче курска. Һәм урташа конкурс бер урынга 13,5 кеше булды. Инде татар филологиясына килгәндә, ягъни татаристика һәм тюркология югары мәктәбенә килгәндә, филология юнәлешләренә бер урынга 5-тә 6, педагогик юнәлештәге белгечлекләргә 7-дә 4 кеше булды. Конкурс нәтиҗәләре инде бу безнең урташа ЕГЭ баллары да безнең университет күләмендә иң югарылардан исәпләнә. Шуңа күрә мин инде йомгаклап шуны әйтәсем килә. Тулайым алганда бүгенге көндә институтыбызның да структурасы инде ул ахырына хәтле үзгәртелеп, төгәлләнде дип әйтә алабыз. Һәм инде безне иң куандырганы ул Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең менә шушындый яңа форматта эшләп китүе. Без аңа зур өметләр баглыйбыз һәм инде киләчәктә дә әлеге югары мәктәп алдына куйган бурычлар алар уңышлы хәл ителер дибез. Югары мәктәп кысаларында һәм институтыбызда безнең Россия күләмендәге программаларны гамәлгә ашыруда катнашу буенча зур эш алып барыла. Һәм республикабызның дәүләт программасын гамәлгә ашыруга да без үзебезнең өлешебезне кертәбез. Без Россия күләмендәге эш зур проектны гамәлгә ашыру белән шөгыльләнәбез. Аларның берсе нәкъ менә татаристика һәм тюркология югары мәктәбе кысаларында алып барылды. Бу Россия күләмендәге дәүләт телләре буенча узган олимпиада. Әлеге олимпиадада мәктәп укучылары белән бергә студентлар да катнашты. Безнең әлеге олимпиаданы төп оештыручыларның берсе Фәнизә Харисовна монда. Миңа калса аңа да сүз бирү дөрес булыр иде. Һәм инде республика күләмендәге дәүләт программасын гамәлгә ашыруда безнең татаристика һәм тюркология югары мәктәбе бик зур өлеш кертә. Мин кайбер проектларны гына санап үтәм. Әгәр алга таба кызыксыну булса, без тагын да тирәнрәк, тагын да төгәлрәк мәгълүматлар да китерә алырбыз. Сезнең сорауларыгызга да җавап бирәбез. Аларның берсе Каюм Насыри институты. Әлеге институтның бүгенге көндә 5 үзәге ачылды. Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Екатеринбургта, Бишкектә, Астанада. Быел тагын 2 үзәк ачылу планлаштырыла. Ягъни без әлеге үзәкләр аша татар телен, чит илләрдә рус телендә пропагандалау белән шөгыльләнәбез. Ашыгыш лингвистик ярдәм проекты бар, бик кызыклы проект. Сорауларыгыз булса, без җавап бирербез. Моннан тыш дәүләт хезмәткәрләренә татар һәм рус телләре өйрәтәбез. Шулай ук инде хәзер берничә ел рәттән халык өчен татар теле курслары оештырыла. Белүегезчә, барлык чыгымнарны бүгенге көндә республика хөкүмәте каплый. Тыңлаучылар өчен бу курслар бушлай. Бүгенге көндә 300-дән артык кеше әлеге курсларга йөри. Ана теле онлайн мәктәбе турында шулай ук беләсез. Безнең бүгенге көндә 20-ләп укытучыбыз әлеге проектта катнаша һәм бүгенге көндә дөньяның төрле почмакларыннан 10 меңләп кеше шушы онлайн мәктәп кысаларында татар телен өйрәнә. Ягъни бик күп проектларыбыз бар безнең. Без алар турында бик рәхәтләнеп сөйли алабыз. Тагын берсен әйтеп үтәсем килә. Ул укытучыларның белемен күтәрү, бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты укытучылары буенча безнең курсларыбызга теләүчеләр бик күп. Гөлшат Раисовна, мөмкинлек булса, күпмедер күләмдә әлеге курслар турында мәгълүмат биреп китер дип уйлыйм.
Рахмәт, мөмкин булса, Рәхмәт. Әлфия Шәүкәтовнага. Әлфия Шәүкәтовнага шундай сорау, яңадан форумга әйләнеп кайтыйк та шуңардан соң инде программалар турында да сөйләрбез. Менә бу форум барышында бик күп фәнни конференциялар үткән, олимпиада үткән. Шушы чаралар кысаларында ниндидер моңарчы игътибарга алынмаган мәсьәләләр күтәрелдеме, калыктымы? Һәм нинди мәсьәләләр ул? Хәерле көн. Инде әйтеп үтелгәнчә, 16-18 ноябрь көннәрендә безнең институтта, бигрәк тә институтның Габдулла Тукай исемендәге татаристика türkология югары мәктәбе базасында 5-нче халыкара фәнни гамәли форум булып үтте. Бу форум күп милләт дәүләт шартларында туган телләрне саклау һәм үстерү проблемалар, перспективалар дип атала иде. Һәм форум кысаларында 6 халыкара конференция үткәрелде. Конференцияларның төп тематикасы, димәк, туган телләрне саклау, әдәбият проблемалары, гарип һәм шәрык әдәбиятына багышланган, шулай ук музыка сәнгате, дизайнерлыкка багышланган конференциялар, шулай ук СНГ телләрен, шул исәптән татар телен чит тел буларак укыту, өйрәтү проблемаларына караган конференциялар оештырылды. Бу конференциялар традицион рәвештә инде берничә тапкыр үткәрелә торган конференциялар. Форумның яңалыгы, без быел беренче тапкыр студентлар, магистрлар һәм аспирантлар өчен Казан университеты һәм дөнья күләм türkология дигән конференция игълан иттек. Һәм бу конференция яшьләр арасында зур кызыксыну уятты. Конференцияга Казан вузлары студентлары белән беррәттән Башкортстан, Чувашстан вузларыннан килгән студентлар, аспирантлар үзләренең фәнни проблемалары белән чыгыш ясадылар. Форум игълан ителгәннән соң без Россиядә һәм чит илдә форумның зур кызыксыну табуын безгә килгән мөрәҗәгатьләр, димәк, конференцияга катнашырга теләгән мөрәҗәгатьләр буенча да күрә алабыз. Чөнки бик күп чит илләрдән, Төркиядән, Казакъстаннан, Азәрбайҗаннан, Кытайдан, Германиядән, Америка Кушма Штатларыннан конференцияга катнашу теләге белдереп хатлар килде. Төркиядән, Азәрбайҗаннан, Казакъстаннан галимнәр килеп үзләре катнашып, анда булган тел проблемалары турында докладларын сөйләделәр. Шулай ук аннан килгән галимнәр татар теле проблемаларына да кагылган чыгышлар белән безнең алда чыгыш ясадылар. Һәм Россиянең төрле төбәкләреннән, безнең күршеләребез Чувашстаннан, Башкортстаннан, Марелдән, Удмуртиядан килеп туган телне саклау проблемасына үзләренең докладларын тәкъдим иттеләр. Докладлар гаять кызыклы булды, алар көн кадагына суга торган, һәм без бу докладлардан уртак проблемаларны күрдек. Татарстанда да, башка республикаларда да телләрне, мәдәниятләрне саклау, үстерү буенча уртак проблемалар күрдек. Бу безгә киләчәктә эшләү перспективаларын билгеләү өчен бик кирәк иде. Шулай ук форум кысаларында 9-нчы тапкыр традицион бик кызыклы чара яшьләр өчен рус телле студентларга татар теле олимпиадасы да үткәрелде. Әйткәнемчә, быел 9-нчы тапкыр Татарстанның 11 вузыннан рус телле студентлар әлеге олимпиадада катнаштылар. 160-тан артык мөрәҗәгать бар иде. 160 студент килеп татар теленнән үзләренең белемнәрен сынадылар. Шунысы кызык, катнашучылар арасында Татарстан вузларында белем ала торган, чыгышлары белән Россия өлкәләреннән яисә хәтта чит илләрдән килеп Татарстан вузларында укучы студентларның барлыгы безне шатландырды. Димәк ки, татар теле белән Татарстанда яшәүчеләр генә түгел, Россия төбәкләрендә һәм хәтта чит илләрдә яшәүче яшьләр дә кызыксыналар, өйрәнәләр һәм киләчәктә алар бу татар теле буенча төрле фәнни проектлар эшләргә әзер булуларын белдерделәр. Кыскача менә шулай. Әлфия Шәүкәтовна, менә уртак проблемалар дидегез, телләргә хас уртак проблемалар. Санап китегез әле нинди проблема? Димәк, бүгенге көндә туган телләрне укыту проблемасы, яңаша укыту, бигрәк тә туган телләрен белмәгән яисә башка милләтләргә тел өйрәтү проблемасы. Бу бездә дә башка, мәсәлән, Россиянең башка республикалар, милли республикаларында да бу актуаль проблема. Һәм бүгенге көндә телне яңа аспектта карау, яңа тематикалар билгеләү, шулай ук кызыклы. Мәсәлән, татар теленең бүгенге көндәге чисталыгы хакында сөйләшүләр. Сез беләсез, тел экологиясе дигән проблема бүгенге көндә күтәрелә. Безнең илдә генә түгел, башка илләрдә дә бу проблема бар. Без дә татар телендә татар телен экологиясе хакында уйланабыз, аның чисталыгы, аның кулланылыш даирәсен киңәйтү хакында уйланабыз. Ул проблемалар да күтәрелде.
Әлбәттә, традицион мәктәпләр алып бара торган юнәлешләргә дә докладлар бар иде. Ансы да кирәкле дип уйлыйбыз, чөнки тарихны белмичә киләчәккә чыгып булмый, хәзергене белеп булмый. Әлбәттә, һәм форумда зур кызыксыну уяткан проблема ул бүгенге көндә татар телен, әдәбиятын яңа укытуның яңа концепциясе. Бу концепция эшләнде. Без бу турыда сүзебезне әйттек форумда катнашучыларга. Тиздән ул республика халкына тикшерүгә дип әйтим инде, фикер алышуга тәкъдим ителәчәк. Концепциядә әлбәттә татар теле укытуны без яңа форматта күрүебезне чагылдырырга тырыштык. Анда татар теле, татар әдәбияты, туган тел һәм мәсәлән туган тел һәм дәүләт теле булып укытылачак. Хәзерге проблемалардан китеп, яңаша якын килүне кирәк дип таптык бу концепцияда. Әле мин уйлыйм, концепция буенча яңадан без сөйләшүгә җыелырбыз дип. Инде хәзер шушы проблемаларны КФУ ничек хәл итә, татаристика бүлеге ничек хәл итә? Сезнең программалар турында сөйләшик. Нинди программадан башлыйк. Гөлшат Раисовна, рәхмәт итегез. Хәерле көн. Татар теле белеме кафедрасы турында бер-ике генә сүз әйтеп китим. Башта үзебезнең максат. Татар теле белеме кафедрасының төп максаты татар фәненең яшәеше, аның нигезләрен саклау һәм үстерү, яңа баскычка чыгару булса, икенче бер максатыбыз ул татар телен бүгенге заман таләпләренә туры килгән форматта укыту. Һәм безнең кафедра менә шушы ике максатка хезмәт итә. Шуңа бәйле соңгы араларда гына булган берничә проектка, берничә эшкә генә мин тукталып үтәсем килә. Аның берсе форумның алдыннан гына булды, Евразия гуманитар фәннәре контекстында татар теле белеме дигән халыкара гамәли конференция. Шулай ук ул төрлеләрдән галимнәр җыйган иде һәм безнең төп максатыбыз монда татар теле белеме фәнендә булган фәнни мәктәпләрне саклау һәм бу фәнни мәктәпләр кысасында эшләгән танылган галимнәрнең 11 галимебезнең быел юбилейлары иде. Һәм аларның шушы юбилейларына багышланган зур бер конференция чара үтте һәм биредә шулай ук без татар теленең актуаль мәсьәләләре аермалганда мин түгәрәк өстәлгә генә тукталып үтәсем килә. Ул орфография һәм орфоэпиягә багышланган түгәрәк өстәлебез бик җанлы үткән иде. Һәм әлеге конференциядә без яшь галимнәрне дә фәнгә, татар фәненә тарту максатын алга чыгарып, магистрлар, студентлар, аспирантлар өчен шулай ук Татарстан Республикасына һәм чит төбәкләрдә укытучы татар теле укытучыларын да чакырып, ягъни конференция кыса шундый киң форматта үтте. Икенче бер проектка мин тукталып үтәсем килә, менә Рәиф Хашимдана билгеләп тә үткән иде. Соңгы бер ел эчендә татар теле белеме кафедрасы, татар әдәбияты кафедрасы укытучылары белән берлектә татар телен һәм әдәбияты укытучыларының белемен күтәрү өстендә эш алып бара. Безнең өчен бу бик кадерле һәм мөһим проект дип әйтәсем килә, чөнки татар телен гамәлгә куючы укытучылар белән шушы өлкәдә эшләүче методистлар һәм татар фәнен үстерүче галимнәр арасындагы бу тыгыз бәйләнеш безгә бер-беребезне аңлау һәм татар телен, әдәбиятын укытуда барлыкка килгән булган проблемаларны күзгә-күз карап сөйләшү һәм уртак ниндер нәтиҗәләргә килергә ярдәм итә. Бүгенге көндә әлеге курсларда 700-гә якын укытучы менә ел дәвамында белем алды һәм аларның фикерләренә калдырган бәяләмәләренә караганда алар бик канәгать әлеге курслардан һәм әйткәнемчә безнең өчен дә бу бик файдалы курс. Төп максат безнең нәрсәдә? Беренчедән укытучыларны татар телен, бүгенге көндә татар телен укыту буенча шактый фикерләр әйтелә. Уңае да, тискәресе дә. Менә без шушы татар телен эффектив укыту методикасын эшләү һәм яңа алымнарны алга чыгару, алар белән укытучыларны таныштыруны төп максат итеп куябыз. Һәм тагы бер үзенчәлекле биредә институт кысасында булган билимләрне Татарстанның аермаганда күбрәк безнең Казан шәһәрендә яңа методикалар белән эшләүче мәктәпләрдә стажировка мәйданчыклары безнең һәм укытучылар 6 көн дәвамында чатналар укыйлар, 6 көн дәвамында әлеге стажировка мәйданчыкларында яңа технологияларны, яңа методикаларны гамәлгә кую юллары белән танышалар һәм апробация үтәләр дип әйтергә кирәк. Менә шушы кыскача соңгы арада булган ике проектны әйтеп үтүм. Рәхмәт. Һәм тагын проектлар. Әлфәт Максимович Закирҗановка бирсәк иде сүзне, татар әдәбияты кафедрасы мөдире. Рәхмәт.
Хайырлы көн, хөрмәтле җәмәгать. Чынлап та әлеге фәнни форум кысаларында татар әдәбиятына нисбәтле чаралар шактый булды. Аерым алганда без төрки халыклар әдәбиятын көнчыгыш һәм көнбатыш кысаларында өйрәнү дигән халыкара фәнни конференция үткәрсәк, шушы мәсьәләгә бәйле кушылып китте, ялганып китте безнең икенче зур җитди конференциябез. Ул Идел буе республикаларында милли әдәбият, мәдәният ара багланыш. Игътибар итсәгез, әлеге ике җитди сорау ул нәкъ менә бүгенге көндә татар фәнне, татар әдәбияты кафедрасы алдында торган җитди 3 сорауны, хәтта 4 сорауны алга чыгарды. Бер саны үзебезнең әдәбиятның үткәнен һәм бүгенгесен өйрәнү. Икенчесе, әлеге әдәбиятны студентларыбызга һәм мәктәп укучыларына укыту өйрәтү мәсьәләсенә ярдәм итү, димәк, укыту методикасына. Өченчесе, без барыбер читләргә күпме карасак та, Идел буе, Урал буенда яшәгән 6 республика галим гөләмәсе уртак максатлар белән эшлибез икән. Һәм безнең чынлап та җитди сорауларыбыз, мәсьәләләребез калкып чыкты. Алар һәр ел саен бу сорауларны алга кую һәм үзебезнең фәнни казанышларыбыз белән уртаклашырга кирәк дигән сорауны да алга чыгарды. Мин бу очракта менә бу соңгысына бәйле генә әйтеп китим. Беләсезме, бүгенге көндә һәм журналистларны, һәм әдипләребезне, әдәбиятны өйрәнүчеләрне кызыксындырган сораулар арасында җитди бәхәс тудырган сораулар арасында түбәндәгеләр бар. Карагыз, без бүгенге көндә татар әдәбияты, татар әдипләренең саны 350-гә якын дип әйтәбез икән. Аның якынча бер 50-се рус телле язучыларыбыз. Һәм менә бездән республика өчен бу мәсьәлә инде шактый җитди куелса да, башка республикаларда инде ул алдарак үтелгән икән. Мисал өчен, Мордовиядан килгән коллегаларыбыз булай диләр. 80-нче елларда ук инде бездә үзебезнең Эрзә яисә Мукша, яшмасам, телендә генә түгел, рус телендә язучылар бар иде. Һәм әйтик, милли әдип дип кемне санарга? Игътибар итегез, без бүгенге көндә татар әдибе дип кемне саный алабыз? Татар телендә генә иҗат итүченеме? Әллә инде татар милләтеннән булып, ләкин язу теле рус теле булган кешене дә без татар әдибе дип саный алабызмы? Менә бу сорау җитди сорау, аңа бер яклыгына һәм бер төрлегенә җавап табу кыен да икән. Мисал өчен әйткәнемчә, башка республикаларда теге телләрнең кулланылышы шактый зур каршылыкка очраган булай диләр. Менә шул Мордовиядан килгән коллегалар икесе дә бер фикерне әйттеләр. Бездә бүгенге көндә үзебезнең милли телдә язучыларның саны юк дәрәҗәсендә. Ягъни алар хәзер рус телендә иҗат итүче, ләкин Мукша һәм әлеге Эрзә телендә милләтеннән булган әдипләрне Мордовияның милли әдәбияты вәкиле дип саныйлар. Бу үзеннән үзе сорау китереп тудырды. Безнең барыбызга зур кызыксыну һәм бәхәсләр уяткан мисалга мөрәҗәгать ителде. Шул Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен аша дигән рус телендәге әсәре, ул ни дәрәҗәдә милли әдәбият белән бәйле һәм милләтнең асылын, менталитетын ни дәрәҗәдә аша, без аны нинди кысаларда карарга, бәяләргә тиешбез дигән сорау. Игътибар итсәгез, җитди катлаулы сорау. Тагын берсе, бүгенге көндә шулай ук һәм журналистларны, һәм әдипләрне кызыксындырган сорауларның берсе, без әйтәбез икән, татар әдәбиятының һәм шулай ук республикалардагы башка әдәбиятларның милли үзенчәлеге бар. Моны исәпкә алмыйча мөмкин түгел дип. Һәм бу шулай да белгәнебезчә. Икенче яктан, фәнни яктан караганда аның терминологиясе эшләнгәнме? Эшкәнеп бетмәгән икән, моның алдагы юлы нинди булырга тиеш? Бер гади генә мисал китерим. Мисал өчен безнең бер укытучы галимебез Венера Аминова шундый мәсьәләне күтәрде һәм ул бик җитди бәхәскә китерде. Ул булай дип, моның фикере кыска гына әйтеп әйтсәм, түбәдән гыйбарәт. Мисал өчен, татар әдәбиятының милли үзенчәлеге, әйтик, хикая жанрында чагыла. Галимә фикеренчә, без рус телендәге рассказ белән татар телендәге хикаяне тәңгәлләштереп карарга тиеш түгел. Хикая ул нәкъ менә татар әдәбиятының милли үзенчәлеген чагылдырган төшенчә, термин буларак чагылыш табырга тиеш. Аның теләге хикая дип аталган, русча инде ул хикая буладыр. Термин төшенчәне менә нәсер, мәзәк кебек терминнар кирип китте бит рус телендә.
Нәсерне без харфи белән язып тәкъдим итәбез. Мәзәкне харфи белән язып тәкъдим итәбез. Шуны кебек ул әйтә, хикая дип аталган термин төшенчәне без рус телендәге матбугатка да бу татар әдәбиятына гына хас булган әдәби күренеш буларак тәкъдим итәргә тиешбез дигән фикерне тәкъдим итте. Яклады. Билгеле әйткәнчә, бәгасьләр уятты, ул вакытта үзеннән үзе хикаяне шулай батасак, татар телендәге повесть, татар телендәге роман термин төшенчәләрен без ничек тәкъдим итәбез? Һәм башка сораулар тудырды. Ләкин мәсьәләнең куелышы һәм бу турыда без генә түгел, Башкортстаннан яисә Чувашиядан, Мордовиядан килгән башка галим гөләмәләребезнең дә уйлануы, бәхәскә катнашуы бу мәсьәләнең алга таба куелышын, аның турыда уйлануны көн тәртибенә куйды дип әйтәсем килә. Һәм инде сүзне бузакка китмәдемме? Менә безнең әдәбият укытучылары кафедрабыз белән эшли торган җитди сорауларның берсе, менә Гөлшат Рәисовна әйтеп китте бит, укытучыларга курсларын оештыруда да актив катнашабыз, һәм бу үзенә үзе тагын ике сорауны алга куйды. Берсе мәктәпләр өчен дәреслектәр эшләү, һәм укытучыларыбызның, кафедра укытучыларының яртысы дип әйтерлек, әлеге дәреслектәрдә катнашалар. Сезгә таныш исемнәр буларак әйтик, Фуад Галимуллин, Ләйлә Минхажева, Әлфия Мутагуллина, мин үзем Әлфә Закирҗанов һәм башкаларны беләсез, дәресләрнең тышлыгыннан карый аласыз. Икенчесе, безнең бер авырткан нуктабызны ул шулай ук ачык күрсәтте, ул студентларыбызга һәм вуз студентларына һәм урта мәктәп, дөресрәге техникум, училище укучылары, студентлары өчен дәреслектәр әзерләү. Татар әдәбиятыннан төрле чорларны үз эченә алган дәреслекләрнең яңа буыннан эшләү инде көн тәртибенә килеп баскан икән. Менә без Бошкәдә шушы быелгы уку елыннан башлап алындык. Билгеле бер инде эшкәртмәләребез, Аллага шөкер, күренә дә башлады. Һәм инде яңалыкларыгыз белән безне дә таныштырып барыгыз дигән өметтә калабыз. Белүемчә, сәнгать буенча да, милли сәнгать буенча да ниндидер программа гамәлдә. Рәхим итегез бирегә килеп, шул программа турында сөйләгез. Безнең татаристика һәм тюркология югары мәктәбендә инде әйтеп үтүебезчә, бүгенге көндә 6 кафедра эшләп килә. Әлеге форматка без 1 сентябрьдән күчтек. Сында тагын сызыклап үтәсем килә. Югары мәктәптә бүгенге көндә татар теле әдәбияты белән бергә, беррәттән рәсем сәнгате, музыка юнәлеше буенча белгечләр әзерләнә. Шулай ук татар теле һәм әдәбияты белгечлеге алучы студентларыбызның шактый өлеше чит телләрне өйрәнә, бигрәк тә инглиз теленә игътибар бик зур. Безнең турыдан-туры инглиз телен татар теле аша өйрәтү методикасы эшләнде һәм укытучыларыбыз инглиз телен нәкъ татар теле аша өйрәтәләр. Бәлки без сүзебезне дәвам итеп кафедра мөдирләренә сүзне бирәбез һәм әгәр сезгә рус телендә сөйләү уңайлырак булса, рус телендә үзегезнең фикерләрегезне җиткерәсез. Рәхим итегез. Бирегә килегез. Фәнүзә Харисовна Тарасова, безнең чит телләр буенча кафедрабызның җитәкчесе. Мне бы сегодня хотелось остановиться на одном из проектов Министерства Российской Федерации, исполнителем которого в этом году стал Казанский федеральный университет, а именно Институт филологии и межкультурной коммуникации. Так, в этом году прошла Всероссийская олимпиада школьников и студентов по государственным языкам субъектов Российской Федерации под эгидой русского языка. Хочется отметить, что данная олимпиада проводилась впервые. Чем же она отличается от всех остальных? Тем, что впервые на уровне Российской Федерации большое значение и была подчеркнута значимость государственных языков республик Российской Федерации. Одной из задач, которая ставилась перед нами, преподавателями, исполнителями данного проекта, это повышение значимости государственных языков субъектов Российской Федерации. Также хотелось бы отметить и масштабы данной олимпиады, так как в данной олимпиаде на региональном туре участвовало 25 субъектов Российской Федерации. Данная олимпиада проводилась 2 тура. Большая работа была проведена Институтом филологии и межкультурной коммуникации по организации региональных туров по всем субъектам Российской Федерации.
и в региональном этапе данной Олимпиады приняли участие 25 субъектов Российской Федерации. Представители – это школьники и студенты, которые представляли 7 языковых групп Российской Федерации. Как я уже отметила, участниками данной Олимпиады были 4 категории. Это учащиеся 10 классов, учащиеся 11 классов, студенты гуманитарного направления, а также студенты естественно-научного направления. Работа проводилась с августа месяца, и основной тур, это один из туров, региональный тур, проводился с 1 сентября по 30 сентября, хотя первые даты были 25 сентября, так как по желанию всех участников субъектов федерации она была продлена до 30 сентября. Хочется отметить, что в региональном туре, для участия в региональном туре на сайте Казанского федерального университета было зарегистрировано 6105 участников. Масштабы, очень большие масштабы, поэтому основной тур, который прошел с 1 по 15 октября, он прошел в субъектах Российской Федерации по государственным языкам. Всего, значит, участвовали студенты и школьники по 26 государственным языкам. Победители и призеры регионального тура по результатам региональных туров были направлены для участия в финальном туре, который прошел 2-4 ноября в Москве. 2 открытия Всероссийской Олимпиады прошло в Совете Федерации. Дети были приглашены в Совет Федерации, они были все в национальных костюмах со всеми необходимыми атрибутами, которые представляли ту или иную национальность. Основная работа прошла 3 ноября. Это заключительный тур. Если региональные туры прошли по государственным языкам субъектов федерации, то заключительный тур проходил по русскому языку. Хочется также отметить и компетентное жюри. В состав жюри вошли ведущие преподаватели как московских вузов, так и Казанского федерального университета. И председателем жюри явилась Вербицкая Людмила Алексеевна, она является президентом Российской академии образования. В процессе Олимпиады были выявлены как коммуникативные навыки учащихся и студентов, она прошла как в письменном туре, так и в устном туре, и были выявлены победители и призеры, награждение которых прошло 4 ноября в музее имени Пушкина в городе Москве. Хотелось бы отметить то, что Олимпиада на самом деле вызвала очень большой резонанс. Мы никак не ожидали, что такое количество участников откликнется впервые на данную Олимпиаду. И думаем, что в дальнейшем, возможно, данная Олимпиада будет и традиционной. Захарисовна, кафедрагыз турында бірінші сөз генә айтып кетегіз. Так, кафедра языковой и межкультурной коммуникации обучает в основном по педагогическому направлению, это иностранным языкам, так как вы знаете, что сейчас у нас обучение идет по 2 профилям, и считается, что оба профиля, они равноценны, поэтому студенты, которые обучаются в Институте филологии и межкультурной коммуникации в отделении татаристики, они владеют в совершенстве не только татарским языком, но также и иностранными языками. На данный момент у нас обучаются студенты английскому языку, турецкому языку, китайскому языку. В дальнейшем также планируется обучение как 2 профилю еще и немецкому языку. Чем же отличается работа нашей кафедры? Ну, наверное, все-таки это очень нужное направление в том, что обучение проводится при помощи различных коммуникативных методов, которые позволяют учащимся, которые поступили на
в отделении татаристики и тюркологии без сдачи государственного экзамена по иностранному языку как можно успешнее овладеть иностранными языками. А необходимость таких учителей, которые могут свободно проводить занятия в школе как на татарском, так и иностранном языках сейчас, конечно, в данный момент возросла. В основном это учителя, которые работают в школах, они преподают татарский язык для русскоязычного населения, так как, владея коммуникативными методами, они могут более успешно проводить обучение в школах. Сөзіне ширатта кафедра мөдирләренә бирсәк иде, югары мәктәп структурасында безнең тагын 2 кафедра эшләп килә. Татаристика һәм мәдәният белеме кафедрасы белән Зилә Мөхтаровна Евгильдина җитәкчелек итә. Педагогика фәннәре докторы, профессор. Ул әле институтыбызның тәрбия юнәлеше буенча директор урынбасары. Программа буенча сөйләйсез ярыймы? Татарча сөйләйсезме? Кыскача гына, чөнки безнең вакыт китә, безнең әле тагын биреләсе сораулар һәм журналистларның сорауларына да җавап бирәсе бар. Кыскача күрдек. Хайрлы иртә, добрый день, уважаемые коллеги. Мне хотелось бы в нескольких словах рассказать вам о деятельности кафедры татаристики и культуроведения. Мы занимаемся подготовкой кадров для сферы художественного, музыкального образования и искусствоведения. Мы готовим магистров, которые смогут реализовывать культурно-просветительские проекты в Республике Татарстан и Поволжье, которые могут вести научные исследования в области нашего национального искусства и культуры. В частности, более подробно мне хотелось бы сказать о проекте, который реализуется буквально вот на днях. Завтра у нас начинается Приволжский студенческий фестиваль народного творчества «Национальное достояние». И параллельно идет Приволжский детско-юношеский фестиваль народного творчества «Милли Хазина», в котором принимают участие как студенты высших учебных заведений, также средних специальных учебных заведений и старшеклассники общеобразовательных школ нашей республики и Поволжья. Фестиваль направлен на воспитание любви к своей родине, к своей национальной культуре, к воспитанию культуры толерантности, к национальным традициям нашей республики и народов Поволжья. В частности, в последнем фестивале, который начинается у нас первый этап 1 числа, 1 декабря, мы приглашаем наших коллег и всех, кто есть в этом зале, присутствовать на этом фестивале, потому что содержание очень будет интересное. Студенты как нашей республики, так и учебных заведений Поволжья будут представлять музыкальное творчество, вокал, хореографическое искусство, декоративно-прикладное творчество, театральное, литературное творчество. Специфика нашего фестиваля, что она будет отражать культуру и национальные традиции нашего татарского народа и народов Поволжья. Наши студенты, которые обучаются на нашей кафедре, они участвуют в реализации этих проектов и получают компетенции в области реализации культурно-просветительских мероприятий и вот таких интересных творческих проектов. Фарукович када сөзіне берек инде. Дизайн һәм милли сәнгать кафедрасы җитәкчесе. Милли сәнгать һәм дизайн чыннан да актуаль мәсьәлә һәм без инде алга таба әле бу хакта тагын бер матбугат конференцияда җыярбыз дип уйлыйбыз. Инде рәхим итегез, программа турында сөйләгез. Ул әлбәттә телне саклауда. Шулай ук мөһим. Хайрлы көн, хөрмәтле коллегалар, добрый день, уважаемые коллеги. Кафедра дизайна национальных искусств, как и любое образовательное учреждение, конечно же, свою основную задачу прежде всего видит подготовки специалистов, которые после окончания образовательного учреждения могли бы применить свои профессиональные навыки. Поэтому учебная программа, которая реализуется на кафедре по направлению дизайна и дизайна интерьера, прежде всего практикоориентированная. Чтобы студенты, которые обучаются у нас, могли уже во время обучения применять свои профессиональные навыки, которые получаются при обучении. На кафедре реализуются различные творческие проекты. Наверное, такие основные, как «Асылташ»,
это реновация объектов культурного наследия Республики Татарстан. Например, такие объекты, как дом Мулина Татарской Слободе, после того, как он сгорел, мы создали проект. Это дом Бакира в Атне, это усадьба Утямышевых, первая, вторая соборные мечети в селе Маскарак Удмуртского района. Мы также работаем с такими районами, как Высокогорский район, Арский район, Дрожжановский район. Также наряду с объектами культурного наследия мы создаем проекты, современные проекты. Это парки, которые мы можем гордиться тем, что те проекты студентов на сегодняшний день, многие даже реализованы. Еще проводятся такие мероприятия, как художественно-литературный салон «Ренессанс», где студенты могут встречаться с известными художниками, дизайнерами, и между ними идет полемика, разговор, и они, прежде всего, мы приглашаем туда, конечно же, молодых, чтобы они понимали, что вот молодые художники, дизайнеры в своей профессии могут достичь определенных успехов, и как они себя реализуют в дальнейшем, чтобы быть на них похожими. Также ведется выставочная деятельность, так как у нас кафедра даже называется национальных искусств, мы стараемся, конечно же, вот свое направление реализовывать и проводим различные выставки не только наших студентов и преподавателей, это и из регионов, и зарубежные выставки у нас проходят. И основной упор также делается, вот видите, здесь некоторые работы студентов, это Казанская узорная мозаика, вот это работы студентов. Недавно, когда выступал Радив Кач, по-моему, Шамаиль, это мы показывали, тоже изучаем Шамаиль, вот техника Шамаиля, создают много работ наши студенты, а также это золотое шитье, кружево и многое другое. То есть уже выходя из стен университета, наши студенты выходят специалистами, прикладниками, которые знают материал, которые уже во время обучения имеют возможность реализовать все свои творческие проекты и стать настоящими специалистами. Спасибо. Рахмет. Һәм инде журналистларның сораулары җыелгандыр. Рәхим итегез, коллегалар. Рөстәм. Сұраулар жиылды. Аллаға шүкір, рахмат келген үшін біздің білгішлерге. Мына бұл мен әзірлеген сұраулардың актуальлігі мына көріне бүгінгі шарада да, чөнки біздің әйткәннәр шара татарча бара дип, татарча барачак дип, монда КФУның білгічләре үзләренең эшләре турында урысча сөйләделәр. Ике телдә дә сөйлибез, бик рәхәтләнеп. Яхшы, ярар. Менә беренче сорау шундыйрак иде. Менә татар мәктәпләрендә бит инде татар теленнән кала башка фәннәрне татарча уку елдан ел кими. КФУда тулы бер факультет бүлеккә калды. Мәктәпләрдә БДИ татарча юкка чыкты. Менә мәгълүмат чараларында редакторлар әйтә, шулай ук татарча укучылар кими. Әлеге сорауым Радиф әфәндигә һәм Әлфия ханымга. Сезнеңчә татар теле тагын ничә елдан соң югалачак? Мин мондый сорау көтмәгән идем сездән. Чөнки күреп торасыз, бүгенге көндә Федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты структурасында Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе уңышлы эшләп килә. Мин әйтеп үттем, бүгенге көндә әлеге югары мәктәптә 119 укытучы эшли. Һәм 642 студентыбыз бары тик татар телендә генә белгечлек ала. Моннан тыш, әле безнең без әйтеп үттек, татар теле әдәбиятыннан тыш сәнгать юнәлеше буенча, чит телләр буенча өстәмә белгечлек алучы студентларыбыз бар. Нәкъ менә югары мәктәп кысаларында шулай итеп безнең югары мәктәптә бүгенге көндә 1300 студент белем ала. Әгәр дә инде 6 ел, 7 ел элек булган саннарга әйләнеп кайтсак, кабул итү саннары һәм студентлар саны турында да сүз бара бүгенге көндә. Бүген татаристика һәм тюркология югары мәктәбендә югары уку йортлары кушылганчы, я булмаса кушылган чордагы күләмдә студентлар татар теле һәм әдәбиятын, я булмаса татар телендә
филологик белгечлекләрне үзләштерәләр. Рамил Хамитович бу турыда тагын да төгәлрәк мәгълүматлар бирә ала. Шуңа күрә без татар теле һәм әдәбиятының киләчәге бар дибез һәм киләчәккә өмет белән карыйбыз. Без инде менә әйтеп үттек, бүгенге көндә нигездә безнең татаристика һәм тюркология югары мәктәбе һәм тел әдәбият сәнгать институты галимнәре кеше белән татар теле һәм әдәбияты укытуның яңа концепциясы эшләнде. Бу концепция бүгенге көндә инде җәмәгатьчелеккә дә тәкъдим ителер дип көтәбез һәм киләчәктә мәктәптә дә әлбәттә бүгенге көндә татар телен укытуда, әдәбиятны укытуда да проблемалар җитәрлек һәм шактый гына сораулар туа. Безнең фикеребезчә 5-15 ел яшибезме әле, Рәдиф әфәнде? мин сезнең сорауны аңламыйм. Ну, айрайса, төгәлрәк кертик инде, әйдәгез алайса, төгәлрәк кертик сорауга. Менә татар бүлегенә бюджет урыннарына елдан ел кими дип беләбез без. Менә сез хәзер арта дисезме? Менә 5 ел элек татар теле һәм әдәбияты бүлгечлегендә ничә бюджет урыны бүленгән иде 5 ел элек. Узган ел күпме булды? Һәм быел киләсе елга күпме фаразлана? Моңа сорауга җавапны Рамил Хамитович әйтә. Быел гомумән алганда хәерле көн. Быел гомумән алганда безнең институтка узган елга белән караганда бюджет урыннары 25 урынга ким бирелде. Безнең узган ел бөтен институтка бирелгән бюджет урыны 342, быел бирелде 317 урын. Шушы 317 урынның менә шу татаристика югары мәктәбенә 161 бүлеп бирелде бүгенге көндә. Бездә 3 югары мәктәп бар институтта. Шушының татаристика һәм тюркология югары мәктәбенә 161, бу 50%-тан да артыграк. Һәм татар юнәлешенә конкрет кырып айтсак, шушы 161-нең түбәндәге юнәлешләр ачырга уйлыйбыз быел. Татар теле әдәбияты һәм инглиз теле ул узган елда бар иде, 3нче елларда, быел да. Узган елда, быел да 20 бюджет урыны бар. Моның бюджет урыны берничек тә кимемәде. Менә мин әйтеп киттем бит, башта гомумән университетка урыннар кимеде дип. Мәскәү Россия Федерациясе мәгариф министры быел безгә төшерде филологиядән 40 урын. Узган ел 75 иде. Ә филология нәкъ безнең институтта гына карый ул, башка институтларда филология белгечлеге буенча укытмыйлар. Менә үзегез күреп торасыз, 75-тән 40-ка калды, 35 урын кимеде филологиядан. Ләкин без шулай да бу кимегән урынны нәкъ татар юнәлешенә бирмәскә тырыштык. Узган 20 булса, быел 15 урын калдырдык. Чит ил әдәбиятларын өйрәнүчеләргә узган ел 30, быел 7 генә урын бүлеп бирдек. Менә бу татар юнәлешен билгеле бер дәрәҗәдә саклап калыр өчен. Узган ел татар бүлегенә Татарстан мәгариф министрлыгы заявкасы нигезендә 25 урын бирелгән иде. Татар теле әдәбияты һәм башлангыч мәктәп укытучыларына укытырга. Быел да бу нәкъ шул 25 урын саклана. 25 урынга, ләкин без быел татар теле әдәбияты башлангыч мәктәп дип түгел, татар теле әдәбияты һәм мәктәпкәчә балаларның тәрбиячеләрен алырга уйлыйбыз. Шул дәрәҗәдә без менә саннарны бакалавриат көнзге бүлек буенча саклап калырга уйлыйбыз. Читтән торып уку бүлегендә узган елда, быел да 20 урын шулай татар теле әдәбиятына алабыз, быел да җыябыз. Педагогик юнәлештә магистратура урыннары бераз быел артты. Филологиягә шул дәрәҗәдә калды, а магистратурага артты. Магистратурада безнең узган ел бер генә программа иде, быел без 2 программа ачабыз татар теле юнәлешенә. Берсе татар теле һәм әдәбияты укытуда яңа технологиялар дип атала, икенчесе татар теле әдәбияты укытуда яңа метод һәм технологиялар. Филологиядә безнең узган ел татаристика дигән бүлек бар иде. Быел шулай бик кызыклы бүлек ул программа бар иде. Быел тюркология дигән программа ачабыз. Ел сайын бер төрле программалар булмасын өчен татаристикада, тюркологиядә да менә бик күп сораулар булды. Татар филологиясына кайтып кала татаристика дигән. Шушы булмас өчен мин хәтта менә бүген уку планнарында алып килгән идем бу татаристика, тюркология юнәлешләренең. Анда бик күп фәннәр, гомуми татар юнәлешендәге фәннәр, мәсәлән, татар мәдәнияте тарихы, татар китабы тарихы, татар язуы тарихы, татар диаспоралары тарихы һәм башка бик күп төрле дисциплиналар керә менә бу тюркология, татаристика программаларында. Рәхмәт. Һәм инде бер генә сорау, Кыскача гына бу. Чөнки барыбер сез уңай якны әйттегез, мин инде капма-каршы теге
ничектер безнең дискуссия булырга тиеш бит инде. Һәм менә без татар журналистлары да татар журналистикасы бетсә, нишләр без икәнбез дип баш ватабыз. Менә сез КФУда татар бүлеге бөтенләй ябылган очракта үзегезне кайда эшерүне күрәсез? Рәхмәт. Әгәр дә Казан университеты 1804 елда Казан университеты ачылгач, анда татар теле укытуны керткәннәр икән, демәк КФУда татар теле 200 елдан артык яши һәм ул КФУ булганда бетәр дип уйламыйбыз без. Шуңа күрә шундай оптималь рухта яшибез. Һәм тагын бер тапкыр әйтеп үтәсем килә, бездә татар фәне, татар теле, татар әдәбияты укытыла, үсә һәм үсәчәк. Бу турыда бакалавр программаларында менә әйтеп үттек, магистратура программаларында әйтеп үттек. Безнең фәнни проектларыбызда, гамәли проектларыбызда студентларның иҗат эшләре дә барысы да татар милләтен, татар телен, әдәбиятын үстерүгә хезмәт итә. Рәхмәт. Сезне дә шушы безнең кебек оптимист булырга әндәп, мин үзебездә узатылган чараларга чакырасым килә. Иң беренче чиратта килеп, безнең югары мәктәп белән танышсагыз иде. Аның базасы белән танышсагыз иде. Безнең студентларыбыз белән аралашсагыз иде. Миңа калса, сезнең дә фикерегез үзгәрер. Менә әйтеп үтелде. Иң якындагы безнең чарабыз ул 1 декабрьдә милли хәзинә дип атала. 2 декабрьдә инде аның ябылыш тантанасы. Рәхим итегез, без сезнең белән үзебезнең югары мәктәп базасында кабат очрашырга һәм бу мәсьәләләр буенча сөйләшергә әзербез. Рәхмәт. Коллегалар, сорауларыгыз бармы тагын? Әгәр дә сораулар булмаса, төгәлибез матбугат конференциясын. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Зур рәхмәт. Әйдәгез, оптимист булып яшик. Чөнки безгә милләтне, телне сакларга кирәк. Рәхмәт, хәерле эш көннәре сезгә.